Смотри, как сигнал идет, нет? А, все понял. Xayrli kun, hörmətli jurnalistlər, qonaqlar. Bu
ел республикабыз өчен аеруча әһәмиятле вакыйга. Идел буе булганында ислам динен кабул итүнең бер елын каршыладык. Шул уңайдан республикабызда һәм күләмендә төрле чаралар уздырыла. Абдулла Кариев театрында әлеге тарихи вакыйгага багышлап, Болгар шагыйре Кулгалинең Гыйса Юсуф поэмасы мотивлары буенча Юсуф спектакленең премьерасына әзерләнә. Без шул уңайдан матбугат конференциясына җыелдык. Хәзер сезне кунаклар белән таныштырабыз. Луиза Николаевна Шарова, Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь-тамашачы театрының директоры. Ринат Мирзахасан улы Әюпов, Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь-тамашачы театрының баш режиссеры. Айдар Расим улы Шәйхин, Татар китабы йорты директоры. Ихсан Пирек улы Нәҗипов, Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь-тамашачы театры артисты. Луиза Николаевна bu сезон премьерларга аеруча бай булды. Инде 34-нче сезонның соңгы премьерасына әзерләнәбез. Әлеге премьера вакытында тулырак сөйләп китсәгез иде. Сүз сезгә. Рәхмәт. Иң беренче чиратта минем рәхмәт әйтәсем килә. Безнең чынлапта матбугат конференциясының шушында Ислам музеенда узуына кабул итүегезгә бик зур рәхмәт. Без музейлар белән эшләргә бик яратабыз. Аеруча үзебезнең татар милли классик әсәрләрен сәхнәгә чыгарган вакытта, мәсәлән, шул Сүндәнче бабай Ринат Хәсәнович шушы сезонда куйган иде. Шулай ук музей белән эш итеп, милли музейның коллекцияларында сакланган бай артефактларны, экспонатларны алып килделәр безгә. Һәм менә ондан әйтеп үтәсем килә, монда да безнең күргәзмә куелган. Һәм инде Юсуфның премьерасына килгән көнне сез күргәзмә белән танышачаксыз. Анда аның сакланган басма китаплары, элеккедән сакланган басма китаплары булачак. Бүген дә карап китәбез һәм тагын Алла бирсә Разан Мирсаевна безгә уникаль тагын берничә нөсхәне бирергә тиешләр. Аларны без үзебезнең файдада урнаштырабыз дип торабыз. Әйе, безнең менә быелгы 34-нче сезонны төгәлли торган премьера, Юсуф премьерасы. Быелгы сезонда без инде репертуарга әзерләгән спектакльләрне шулай итеп сайларга тырыштык. Анда үзебезнең милли классикада булсын, хәзерге драматургиягә караган материалларда булсын, шулай ук үзебезнең милли авторларның да тәрҗемә ителгән әсәрләрдә булсын дип. Ринат Хәсәнович ул безнең классик мирас белән эш итәргә ярата. Юсуф спектаклен чыгарырга ул инде әле мин эшкә килгән вакытта әйткән иде, хыяллануы турында. Һәм ул шундый матур килеп чыкты. Безнең быелгы дәүләт программасы финанс бүлеп бирде. Ике театрга, Тинчурин театрына һәм Кариев театрына без Юсуфның сценарийын, аның концепциясын аларга тәкъдим иткәчтен, безгә аны эшләр өчен акча бүлеп бирделәр. Һәм менә шулай итеп без әлеге премьераны әзерләдек. Сезне көтеп калабыз. Премьерага кадәр журналистларның шулай килеп карау мөмкинлеге булачак. 14-нче көнне сезне пресс-показга көтәбез. Инде тулырак премьера турында, иҗади процесс турында Ринат Хәсәнович, сез сөйләсәгез дөресрәк булыр. Яхшы, безнең театр Кулгалинең Гыйса Юсуф әсәренә икенче тапкыр мөрәҗәгать итә. Гомумән, әлеге әсәр Республикабызның театраль пространствосында 3нче тапкыр тәкъдим ителә. Аның беренче тәкъдим ителүе булды Чаллы драма театрында эшләгән вакытта, 90-нчы еллар башында. Һәм үзебезнең яшьләр театрында Юсуф Зөләйха бүлеген генә алып, аны зурайтып, бер бөтен тамаша итеп эшләдек. Инде хәзерге үзгәртән чыгып 3нче спектакль, ягъни филологиянең тагында югары бер ноктасы Юсуфның пәйгамбәр булып ирешүе һәм ислам диненең бөеклеге әлеге спектакльдә төп багана булып барачак. Спектакльнең үзенчәлеге нәрсәдә берничә үзенчәлеге турында әйтеп узасым килә. Кулгалинең Гыйса Юсуф поэмаларының мотивлары буенча һәм бераз гына Коръәннән цитатлар да алдык.
статьяларды алдык. Тулысы белән түгел. Һәм менә бер караганда бу әсәрне, поэманы бер 3 серия итеп эшләргә була итеп спектакль эшләгән чорда. Ләкин хәзерге вакытның шундый чиклеген аңлап, яшьләр өчен дә, уллар өчен дә бу спектакльне аерым бер формага китереп, ул вакытның азлыгын исәпкә алып, вакытка азлыгын дип әйтәсем килә инде. Кешенең игътибарын вакытын исәпкә алып, динамикасын сәгатьтә 40 минутлык спектакль тамаша тәкъдим итәбез. Үзенчәлеге нәрсәдә күбрәк игътибар бирелде поэмадагы һәм Коръәндәге төп сюжетларга түгел, менә шул әйтик Коръәндәге сүрәдәге күбрәк мәгънәгә, аның асылына без шундый акцент ясадык. Шуңа күрә диалоглар, монологлар әлеге спектакльдә алар бик аз. Күбесенчә без аны тәкъдим итәбез тән хәрәкәте буенча, ягъни аерым бер пластик мәгънәләр, метафоралар аркылы. Димәк, пластик булгач, әлбәттә, музыкасы да аерым булырга тиеш. Махсус композитор, яшь композитор Юсуф Бикчәнтәевкә мөрәҗәгать иттек. Ул электрон музыкалар язган, фәлсәфи музыкалар, бик көтелмәгән шундый көйләр тәкъдим итте. Аның шул 13 шундый музыкаль трек тәкъдим итте ул безгә. Юсуфның дөньяны ишетүе башкачарак. Юсуфның Бикчәнтәев турында бар композитор. Аның поэманы укуы башкачарак. Менә бу аннан соң яшь кеше безгә ул бик кирәк иде. Аның шул яшь кешенең фикере аркылы көйне дә табу. Юсуф аны тапты Бикчәнтәев. Һәм бу көйләр спектакльдә теге фоновый булып кына бармый, атмосферный булып бармый, образ буларак. Ягъни музыка автономный образ буларак, әйтик, ачлык елында, әйтик, мәхәббәт темасы, әйтик, Юсуфның коркуы, Юсуфның кичерә белүе, булар аерым музыкаль форма булып күбрәк кайбер вакытта спектакль вакытында бераз гына хәрәкәтләрен туктатып, без музыканы тыңларга мәҗбүр булабыз яхшы мәгънәдә, чөнки музыка үзе образ, ягъни теге интернациональный кабул итә торган шундый бер. Сценографы Игорь Капитанов, костюмнар буенча рәссам Фәгыймә Сельский, алтын битлек театраль премия лауреаты. Ут куючы Евгений Ганбург. Шундый команда пластика хореограф, бик талантлы егет. Ул Марат Казыханов, шулай ук Кыйса Юсуф әсәре белән агуланган егет. Ул инде эскизлар тәкъдим иткән үз вакытында. Кичкенә шушындый мини-спектакльләр. Гомумән Кыйса Юсуф яшьләрне дә, улларны да бер Казанга җыеп, Алла бирсә, бик үзенчәлекле мәгънәви, ягъни поэманың һәм Коръәннең мәгънәсен, музыка, тән хәрәкәте һәм сүз драматургия нигезендә булган, эшкә торган шундый бер үзенчәлекле спектакль чыгарга тора алырса. Кыйса Юсуф поэмасы ул татар халкының яраткан әдәбияткәре. Айдар Әсәнович ул ни дәрәҗәдә сакланган һәм бүгенге көндә яшьләр яңа аның белән музейда танышалар, шул хакта сөйләп әйтсәгез. Хәерле көннәр, бик зур рәхмәт. Чыннан да Кыйса Юсуф безнең әдәбиятыбызның башында торган әсәрләрнең берсе дип санала. Бу чыннан да шулайдыр, чөнки булган чорында сакланган иң данлыклы ядкарыбыз, гәрчә теле Болгар дәүләтенә
бик хас булмаса да, ләкин ул беренче чиратта Идел буенда таралган һәм төрки телдә язылган, шушы сюжетка язылган беренче әсәр булып тора. Чөнки соңрак Кыйса Йосуфтан да үрнәк алып язучылар Урта Азиядә, төрки телләрдә, Кече Азиядә, әмма төрки халыклардан беренче булып безнең Кол Гали шуңа мөрәҗәгать итә һәм әлбәттә менә аның йөзләрчә кулъязмасын саклануы безнең 20-нче гасырга кадәр 19-нчы гасырда аның фәлән тапкыр бастырылып чыгуы аның халкыбыз өчен никадәр әһәмиятле булуы турында сөйлиләр. Бүген дә әлбәттә Кыйса Йосуф белән танышып була төрле форматларда. Миңа калса Калиев театрының аны сәхнәләштерүгә алынуы бигрәк тә кыйммәтле күренеш, кадерле күренеш, чөнки бер яктан быел бер зур юбилей, Ислам динен кабул итүнең юбилее, икенче яктан киләсе елда 23-нче елда без тиеш булачакбыз әсәрнең язылуына 790 ел тулуына искә алырга, чөнки язылып бетү датасы түгел билгеле булган әсәр, сирәк әсәрләрдән берсе. Миңа калса бу икеләтә шундый кыйммәтле вакыйгадыр. Юбилей вакыйгаларын беренче булып менә Калиев театры башлап сәтләтер. Бүген дә мәсәлән Тар китап йортында яки Милли китапханәдә, башка музейларда шул Шәриф Ислам мәдәнияте музеенда танышырга була. Безнең музейда мәсәлән без туристларга Кыйса Йосуф турында аерым сөйлибез, борынгы күргәзмәләрендә күрсәтәбез. Моннан тыш миңа калса бер мөһим әйбер, безнең музейда без Кыйса Йосуфны көйләп укып күрсәтәбез. Чөнки Йосуф китабы ул көйләп укылган китапларның берсе, авторы билгеле булган һәм шул вакытта көйләп укылган, ягъни халык авызча теленә булган түгел, автор китабы булып көйләп укылган сирәк китапларның берсе. Безнең барысы 5 китап бар, андый шуларның берсе Йосуф китабы. Бу да аның үзгә төрле бер рольгә ия булып күрсәтә, чөнки күңел ачу өчен язылган әсәр түгел бит инде Кыйса Йосуф, тәрбия өчен язылган әсәр. Һәм менә бу аның тәрбияви аспектын бабаларыбыз һәрвакыт ассызыклаганнардыр, яттан сөйләгән вакытларда менә бу әйбернең бу күренешнең хәлдә дәвам итүе бигрәк кадерле. Менә шушы традицияның спектакль аша сәхнәдә дәвам итүе өчен театрга аеруча зур рәхмәт җиткерәсе килә. Зур рәхмәт Айдар Исмәгыйль. Хәзер әйдәгез спектакльнең трейлерын карабыз. Туар кояш, тулган ай һәм бер йолдыз. Барсы миңа төшемдә баш иде төптүз. Ул төшемне шулай күрдем һичбер шиксез. Я кәем, шуны миңа юра инде. Театрыбызның яшь актерына бирәсебез килә. Илсаф соңгы арада инде тамашачысына гел төп рольләргә керә. Аның бер режиссеры бар белә, шул хакта сөйләп китсәм иде. Хәерле көннәр барчагызга да. Моның сире нәрсәдә икән? Бер дуга бар. Менә юк инде алай дип теге әйтә алмыйм сире нәрсәдә теге Тробаш битен юлгаш, бәлки роль бирерләр дип анысын әйтә алмыйм. Язсам гына теге рольләрне режиссер билгели бит инде бәлки. Сирен белмим. Теге миңа йөкләнгән эшне тиешенчә башкарырга тырышам, бәлки шулдыр. Татар әдәбиятында иң күркәм образларның берсе ул Йосуф образы бит инде. Аны уйнау бер караганда зур җаваплылык. Бу рольгә билгеләнгәч, нинди хисләр кичердем һәм икенче сорауны сорап биреп куймын әле. Премьерага да күп калмады. Нинди хисләр хәзер күңелеңдә? Шул турыда сөйләп китсәң. Беренче сорау рольне нитеп алырга
хисләр кичердем. Тәгаенен әйтә алмыйм, төрле уйлар ая, иң беренче инде ул җаваплылык, инде зур әсәр, инде тавыш, зур әсәр туры һәм тыйк мәгънәдә дә әйтсәң була. Шундук җаваплылык, ниндидер йөк басты, башкарып чыгып булырмы, ничек килеп чыгар, нәрсә булып бетә, шул сораулар белән баш тулды. Эшли башлагач, Саныч белән дә, Марат белән дә бераз эзләнә, табыла башлагач әле ям өстәлә күңел тынычлана башлый. Бuna әйтә алмыйм инде хис кичергәнемне, чөнки минем өчен бик җаваплы роль. Башкарып борчуым гына бар, тиешенчә башкарып чыга алырмын икән, режиссерның максатын тиешенчә эшләп чыга алырмын икән дигән генә шул борчу бар. Калганы икенче сорауга килгәндә, премьерага карамады, инде хис кичерәм. Синдә хисләр тормас. Хиссе булгач инде. Премьерага дулкынлана бирде. Шул мине бик зур дулкынлану хисе бар, чөнки бүтән Казанга түгел, бүтән Татарстан ишеләрдә премьера булырга тора. Юсуф премьерасы, шуның өчен дулкынланам. Әйянысы бар. Тамашачының ниндидер көтәрбит инде ул нәрсәдер. Юсуф спектакленә килгәч, Юсуфны да карарга килеш. Аклый алырмын икән, менә шул. Безнең өстәп әйтәсем килә, сине тагын да ныграк дулкынландырыр өчен инде без әле насыйп булса килгән туристларга да күрсәтергә ниятләп торабыз бу премьераны, чөнки ислам елы кысаларында Гәрдә ул дәүләт программасының финансларына эшләнгән спектакль икән. Без инде аны мөмкин кадәр үзебезнең Татарстан тамашачысына гына түгел, килгән кунакларга да тәкъдим итә алырбыз дип өметләнеп торабыз. Насыйп булсын. Мен бер сүз килә. Абдулла Кариев театры яшьләр өчен үзебезнең милли драматургия, милли проза һәм иман, дин турында üçüncü спектакль тәкъдим ителә. Аның беренчесен сез бик яхшы беләсез. Ул Гаяз Исхакыйның Кәҗүшинтек исемле яшьләргә, балаларга тәкъдим ителгән. 5 ел элек. Шулай ук узган сезонда Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай спектаклен тәкъдим иттек. Инде менә тагын бер шушы тамаша Кулгалини Хисай Юсуфова. Ягъни бу безнең русчалаштырып әйтсәк, планомерно бара торган вазгыятыбыз, безнең сәясәт, балалар үзебезнең милли әсәрләрне, милли драматургияне белергә тиешләр һәм әлбәттә иманлы булырга тиеш. Шуңа күрә без бу 3-нче спектаклебез. Бик зур рәхмәт. Хәзер инде журналистлар сезне сорауларга кушылды. Konsultant Raul Gaydin degan sizning nida bo'lsa, u narsalar nida bo'lsa, bu bormi deb aytgan emirlar bo'ldimi? Nida bo'lsa qarshiliklar to'g'ri keldimi? U narsada bo'lsa tekshirdimi sizning haqda? Ana ikkinchi so'rov Yusufga butun so'zni berayim. Yusufga, biz Yusuf rolida biz Ilnarni yaxshi xatirlaymiz. Sizning Ilnar bilan Simba rolga belgilagach, nida сөйләшүләр булдымы? U nida kengashlar berdimi? Ham onun yılışını qaradın sen videoda bulsa da. Ana so'rov Luizova. Budjet yağı sizga berilgan budjet to'g'risida yetdimi? Narsalarda bo'lsa qisqartirib o'tdimi? Qanday bir kichkina so'rov shunga davom etib. Художник Игорь Капитонов kim o'zi? Narsa qo'ygani bor, men to'g'ri bilmayman.
Bizge 2 milyonda 90 so'm ақша бөлінген еді. Biz o bürcət qısalarına sıyışırğa tırışdıq. Əlbəttə, xiyalдағы, Rinat Qazançının xiyalınдағы bürcət zorlar idi. Lakin biz birgen şu bürcət qısalarında шығарабыз қазіргі күнде спектакльні. İkinci сұрау, Капитанов, ол бізде эшләрде, Фәғилә Сәйскай белән аларның бездә беренче тапкырына эшләүләр булып, менә бу сезонда гына да Бәхетле көнем спектаклен хәтерләсәгез, ул аларның икесенең эшемеше иде. Шуңа күрә безгә алар таныш һәм Ринат Хәсәнович менә шул вакытта алар белән сөйләшеп, инде Йосыфка оятка салып калдырган иде. Монда әдәби фәнни киңәшче булып, чыннан да Равил хәзрәт үзенең бик кыйммәтле фикерләрен, теләкләрен белдереп тора. Менә мин бер эпизодны эшлим дә WhatsApp аркылы Равил хәзрәткә җибәрәм һәм ул үзенең киңәшләрен, фикерләрен әйтә. Төп аның киңәше булды спектакльдә нәшидләр ник яңгырамый, нигә мөнәҗәтләр яңгырамый дигән аның шундый теләге булды. Һәм ул бик күп итеп нәшидләр миңа җибәрде. Бик борынгы Сергаш ягында моннан 15-нче гасырда яңгырый торган нәшидләр җибәрде. Алар шул кадәр иске сакланган. Шул җибәргән нәшидләрне без спектакльдә дә кулланырга булдык. Бу спектакльдә бер нәшид менә хәзер монда WhatsApp ачылмый, бик оригинал нәшид бар. Ул шул кадәр мәгънәле яңгырый һәм Йосыф спектакленә туры килә. Менә ул әйберне тулысынча безнең Лилия Зайнолдина вокал укытучысы өйрәтте безнең кызларга. Һәм ул беренче тапкыр аның премьерасы бу нәшидне. 15-нче гасыр. Мен бик борынгы. Без аны бераз гына заманлаштырып, әз генә заманлаштырдык, чөнки андый динамикада без бара алмыйбыз. Бу нәшидгә аны тыңларга бер ярты сәгать кенә вакыт кирәк. Премьера. Текстларга бәйләнү булды. Тәңре дигән сүзләр бу кабатлана, Тәңре түгел алыштыра кирәк Раббым. Аллаһ дип, менә шушындый туры килмәгән спектакльгә һәм туры килмәгән әйберләрне җайлаштырырга туры килде Равил хәзрәт фәнни киңәш ягыннан. Аннан гомумән уйнау буенча үзегез беләсез, сәнгать кешесе эчке күңеле менә бу артистның бик бай, менә монысы бигрәк итеп переигрывает ничей булышы. Татарча арттырып җибәрә, алай түгел, шундый фикерләре белән дә ул сәнгать кешесе ул күрә кайда ялган, кайда ихлас, шул әйберләр белән Равил хәзрәт безгә инде 3-нче тапкыр булыша, ул фикерләре, киңәшләре белән. Бирелгән акчага мин финансирование мин уезд-каланга рәхмәтемне белдерәсем килә. Бу чын батырлык мондай вакытта финансын тартып чыгару, рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки күп генә акча булмасын. Ходай Тәгалә ярдәме белән бу акча безгә җитеп бара. Һәм ул бик тиз чыкты, җайлы чыкты. Менә хәзерге көндә безнең финалы бар. Булай бит инде режиссерлар шул бетерә алмыйча озакланалар, безнең Аллаһка шөкер финалы бар хәзер. Ниһаять бүген киләчәк Евгений Гамбер Петербургтан. Ул иртәгә тотына ут кую буенча. Игорь Капитан шулай бүген килә, команда килеп, иртәгә безнең инде стартовый хәләт 15-16 савалырса бик матур итеп спектакльне уты чын профессионал белән әйтик киемнәрдә үзгәчә, музыкасы турында әйттем, пластика буенча әйттем, артистларның яшәү сыйфатында әйттем. Күбрәк бу спектакльдә яшәү сыйфатында без менә бит татар театры беләсез артистлар. Безгә кирәк акырып сөйләшү, җикереп сөйләшү, бер-берегезне туктата. Бу очракта спектакльдә бик паузалар бар. Мәгънәви паузалар бар. Ишетү өчен бераз гына тынып торырга кирәк. Чөнки дөньяны мондый
скоростьта ишетергә ярамый. Бер-беренә тыңлар өчен азмы тынлык кирәк. Спектакльдә бик күп тынлыклар бар. Һәм ул кайбер кешегә бәлки шакта бетмәс, чөнки стиль башкача. Аннан шундый кызыклы ансамбль килеп чыкты, артистлар ансамбле. Шуп сүзләр кыстырырга ярамый. Телиләр артистлар, беразына теге дежурный сүзләр кыстырырга, сөйләп бирергә, ләкин ярамый. Анда артык әннән, поэмадан артык бер сүз өстәргә ярамый. Ул килешми. Бу бераз артистларыбыз да бераз теге нитеп ала. Сөйләп теге импровизацияларны өстәмәләр, ләкин ярамый. Ләкин стиль башка, яшәеш башка. Илнаровыйга килгәндә, әлбәттә, киңәшләр бирде. Илнаровый гына түгел, башка олы артистлардан да теге алар беренче тапкыр танышлыклар булмагач, алар күбрәк белә барып киңәшләр бирделәр. Спектакльгә килгәндә махсус карамадым, чөнки аны карагач мин барыбер Илнаровыйга ничектер охшарга маташуны барыбер внимание бирде. Ул икенче Илнаровый табарга мөмкин. Ул бик теге артист өчен бик куркыныч нәрсә дип әйтим, шуның өчен үземнекен булдырырга теләдем. Hayırlı günler barımızga da Sahne jurnalından Zülfiye Elmedinova. Менә борынгылык һәм заманчалык. Менә шушы ике төшенчәне бергә үреп бару, бергә бәйләп бару ни дәрәҗәдә авыр булды. Һәм икенче сорау, менә финанс мәсьәләсенә килгәндә, иң күп акчалар нинди өлкәгә тотыла шушы спектакль барышында. Беренчесе киемнәр булса, аннары иң күп финанс таләп иткән шушы спектакль барышында өлкә, тармак, юнәлеш дип әйтелде. Борынгылык һәм заман. Мин тагын музыкага кайтыйм әле. Бар бит инде менә без тыңлаган, без тыңлый торган көйләр, хәлләр бар. Ләкин аерым бер динамикасы бераз гына тамашачыга бик якын булмас. Шуңа күрә барыбер динамиканы, темпоритмны үзгәртергә без заман инструментларын бирәбез. Нәтиҗәдә саклыйбыз аны борынгылыгын да һәм хәзерге заман ритмына туры килгән инструментлар кушып, ниндидер бер уртак бер музыка җимешен тыңлыйбыз. Бу чиратта да театрда да шулай. Бөтенләй теге музейныска, музейда без музей халәтенә төшеп, андый спектакльләрне теге детальный, документальный андый спектакльләрне дә эшли алмыйбыз. Барыбер шартлык кирәк. Ягъни заман таләпләренә туры килә торган экран да, әйтик, шул музыка, шул пластика, хотя ул пластика анда ниндидер современный андай бөтенләй ят әйберләр юк, чишенү әсәтниләре, идәнгә ятулар, идәндә сөрелүләр, андай әйбер юк. Бу спектакльдә чисталык саклана. Шулай дип аңлыйм, ниндидер урталык табарга тырышабыз. Акчаны мин белмим, директор белә инде, теге үзенең күбрәк белә. Шулай да монда күп әйбер Зөлфия китә декорация. Декорация, менә без сатып алдык, менә үзем ханым белән. Шундый идәнгә җәйгә торган войлык киез. Аңа рәсемнәр шөрү, аны тегү, аңа йолдызлар беркетү, ул шулкадәр финанс акчаны ала. Шуңа күрә бу яшьләр өчен бигрәк кызык әйбер була. Бигрәк кызык әйбер. Теге билгеле система түгел, гомумән тирек материаллар. Кстати, беренче авансында табигый материаллар, агач, менә бу киез, анда арыш будай, амбар, теге сусмалар, гомумән икенче план ул космос, философия, ул тән хәрәкәте, музыка, ике пландагы булган спектакль. Шуңа күрә декорация һәм киемнәр, теге татар башкорт дигән әйтик
Onu Türkiye dilinde aldı. Yani Azerbaycan tarafından Türk halkı koruymanında var üzerine bir şey yani biz bir detaylı bir millet yerine kaldırmadık bu eserini. Yani kimlikte, edebi kimlikte uçlaydı. Yara başka tırıştık. Yaxşı anladım. Мен костюмларды geçtim biraz ғана интрига жасап алайын да Хасанович фамилия апа сельская бірінші эскизларына жіберген уақытта біз хәтта елмайышып та қойдық бұл Дени Вильнев Дзюна стилистикасына да бик якын һәм шул ук вакытта төрки стилистиканы да исәптә тотып калмыйм. Мен Игорь Петрович белән фамилия апаның эшләү стилен бик яратам, чөнки алар бик детальләргә бик игътибарлы. Алар Игорь Петрович bir yılga yakın Thomas Mann'ı okup çıktı. Bütünlüğü bilen şuşa Yusuf hem anam burunğudan kelgen bilen şuşa kontekstin bütünüsün öğrenip çıktı. Hem alar kostümler meselesinde, dekoratsiyalar meselesinde bir işintikler işlediler. Hem bu meğakası şunakta faktura yağından bay hem bik məğnəli işlənən spektakl olacaq. Həm indi oxşar finansiyalından aytası ki, gonorar fondları bizdən o qədər zordan bulmadı. İşləyən komandaga, icadi komandaga biz özümüzə verilən summalardan şəbalar bilan kelişdik, həm kelişib işlədik. Dekoratsiyalar bilan kostümlərə aytganımca onlarni boy zotli ettirib, anda Misr stilistikasına da yakın işlənən özünçəlikli materiallar bilan işlədiler. Şu an buraya en kıymetlisi bizden mağayın ot koyuncu, bizden indi o zotli ot kerak idi Renat Hasanovichga. Bu spektaklda biz Gansburgni chaqirdik. Gonorar fondi almoqsa eng qiymatli bo'lgandir. Гетеркан Татарстан, Нуршидежина. Hürmetli sözcüler, biz İslam Müziği'nde oturarız. Hemen şunu sırau. İslam motifleri ne bu spektaklde Kızılcık bulup nişik yaktırdılar? Bazılarda belirtmesine, bazılarda da biz İslam tematikasını anlıyoruz. Ben знаю, İslam motifleri min barbar total Oğuz icadına aksan bilgilerim burada olsa demiş neşitler, necetler bizim bir grup hem bu Yusuf içinde yazılan elektron müzikaga, şu felsefi müzikaga oluşulay örgülüp göre hem alar mesele Kanjırfiyahanın burunğuluğunu hem hazırki zaman elektron müzikasını birleştirip ayrım bir stil tügetudurdu. Biz kiyimler kurumdaydık dediğinde benim için şu onun kişilik bir nerse total kalıp havuz icadı. Mubayem yüzü biriydi bu edebi miras konkuremanda olan uçun izde olay da var. Sırau Riyad Mirza Hasanovich'dan Züleyha kızın kim boşqara İlsaf, ne için siz İlsaf'ını söylediniz bu rolde? Nerede kurdunuz İlsaf'tan? Yusuf'a para turban. Hem Nuriye Kırlaşanız. Züleyha Partiyası'nın yaş aktrisi Leysen Большого, boşqara, bir kız içerikli aktrisi. O şulay Yusuf Züleyha spektakli görmeli, göstermeye gerekli. Bu Züleyha'nın ikinci yönelişte takdim etti. Bana görseniz, onun ten hareketi, onun ten sıvı ten içerikleri Leysen'in, onun özünün dışkı kıyafeti, şun Züleyha indimde, bu spektakli yaşayabilirsiniz. Bu amator gibi. Ondan
Yusuf boyunca. Yusuf elbette bayılmada kırında bu şiber diye anlaşıla, nur bir ki elbette tabii ben kriterler bilir almayayım. Hiçbir kişi şiber bulamıyor. Onun kumuli şiber bulurlar diyor. Onun kumulinden nur şiberleri balkasa bu Yusuf bulurlar. Şu an göre ben özümüzün truppada İsaf'a müracaat ettim, İsaf'a tutalım. Çünkü onun kumuli nurda, onun kumuli şistalıkta samimiliği var onun. Şu sıfatı bulgaç, Yusuf'a şu yeter dip sanadım. Onun şöyle kamur batırında görgeniz var, ihlas, balakay. Bunda bilmiyorum, matırlık olup kim düşünce şolay da bu anın İsaf'ın көңіл бойлығы аның ішінен башқа сара қарағанда үстініректір. Аның тембр сөйлешу тембрі шулай дүнияға мөнәсәбәт екіншері шу тараптыр. Бәлкім мына, кстати, Үрзіләхан бәйләнерге мүмкін Нишлеп тағында шибәрірек, моторрақ жер сөйлей алмадым екен, болмады деген, бұл күдәмейді болыр, наверное. Ләкин спектакльні қарағаш барлық көңіл моторлығы, көңілінің нұры бой біріне кереспат етерлік болуны мен. Әлі олай демәңіз, Ринат Хасанович, бәлки спектакльға келген қызлар, ханымдар, әсәрдәге ше бармақларын турап қайтып кетірлер, Юсуфқа қарап. Nuriyabi bizning buni Yusuf Zulaykxanda әтесін ойнаған еді. Қазір біздің әтесін Илнар ойнағаш, Илнарға кеп қана перешел Юсуфтан әтесіне такой преемственность, поколение, давамшылық. Бұған көрі Нурияби бана бір нейді дейді, критически нетмәді, бұл дұрыс бе, мен қалса, это нормально, такой преемственность. Не үшін Нурияби, потому что әйтіміздің бен пластика роваштың бек ұлық кішілерінің бұл неге юрду ауыр да бірәр хәлі бітіріп тұру. Аның әтесі хаман ері, бәрілер де соғылар. Тым бөлі тамыревені әйтір бұзыр. Әтесі сұқырайғаш, оның башына шындай мақсус киілі әм елінар yüzü көрінмей, Яқұбның әм ол сәтнәді сұқыр келеш. Марат тәргеш келді. Марат Қазықханы шырна бітірді оқ шындай тастымалға, яғни отасы шал еркішіге үйленді. Шал отаға, бабайға үйленді. Аның көзі де көрмей, һәм өзі де шал болып, ол сәтнәді бұталып берей. Әміне бұл уақытта ол бәрі көрген может бедейді. Мүдір тұйғын білән ол пластик свайығын болып, өзін сақларға тіршілер. Hayırlı gün, Şahri Kozan İlgize Gıdıblina. Spektaklda Qısa Yusuf eserinin boy sürüşler düşüp oldu. Eser bilen tanış bulmağa kişi spektaklın məğnəsini anlay olacağını, hem ikinci soru safqa, siz Peygamber problemini boş qarasız, özünüz dinge yakın kişinin. Mən də bir Yusuf Züleyxa bilişin etkenimşe ikinci buyuruşta ana biz Bikin birgen edip Züleyxa'nın Yusuf'a koşulu, Yusuf'a köyge şevu в дальнейшем мен ол моментini olmadım. Çünkü o bizim oldağı постановкада бар idi. Şuna göre o kıskardı. Züleyxa özünün tilegine erişmegeç, Yusuf'unu zindanға salgaç, Züleyxa'nın tarihi biter. Bu kıskartı oldu. Hem kuyuğa, tağın bir eyvir bulmalı, Yusuf'unu kuyuğa argıtıp, Yusuf'un kuyu tübünde onun jidi oy yaşarı, bütünlüğü bir göz alına getirip, jidi oy getirip, bu prosesini biz olmadı.
hatta kuyuğa da ırgıtmadık. Kuyuğa ırgıtır aldığından musafirler görüp alalar da tuttatılar. Siz bunda ne işliksiz? Nerse işliksiz? Şunlar avalara aytıyor, bu bizden kaçkan kulumuz deyip Yusuf'un kuyuğa salmıyor. Çünkü bu dinamiki biraz ona sujet altından yermedi. Bırak bizge onun məğne uyağı kızıqırağıydı. Nerse kıskardı? Eser mine, bu büyük madur soru. Biz şulay işlerge tiledik, balalar, yaşlar bu eserin okuması da. Mine sagatte 35 minut spektaklini qarab, Yusuf Peygamber'in yolun tağayın alda yaşadılar. Biz ama şu kadar hazırki zaman klip sistemasi boyunca, klipovый sistema boyunca işlerdi. Bütün bir anlaşılar. Bir sujetten ikinci sujet ötekayı. Hem onlar birbirisi bilen beylenip Yusuf'un yolun tağayın ispat edip ko'rsata turgan shunday ne bo'ldi? Anlaşılar turgan spektakl. Bunda birinchi so'rovlar yo'q. So'rovlarga o'rin qoldirmadik. Shunday. O'zim dinga olay yoqimli deb ayta olmayman, lekin o'sha rolni olg'ach Ramil Yunusovning Qissa Yusuf degan YouTube'dan 3 yozmasi bor, birer soatlik. Chindiklab, shuni qarab, ko'pmedir darajada yoqinaydim deb aytsak bo'ladi va meni bek bo'lishdi. So'rabman so'rovlarimiz uchun sizning baromizda ba'zi jurnalistlarni 14-iyul kuni 18:00 soatda Kalif teatrida press pokazga kutib qolamiz. Shuning bilan matbuot konferensiyasi tamom. Hozir sizni Islom muzeyining doimiy ekspozitsiyasi bilan tanishtirib qo'yamiz. Bunda Qissa Yusuf basmalarini, turli yillarda basmalarini tanishga chaqiramiz. So'rayman sizga. Premyera ise 15-16 iyun 18:30 soatda. Rahmat etiniz.